Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмид сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ, Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә гаиләле булган кеше, бүгенге көндә өстендә җаваплылык булган гаиләсе, балалары, хатыны, әти-әниләре булган кеше, ул әлбәттә тик утырмый. Ул үзенең дөньясын күреп, кәсеп итергә бүтән сәбәпләрен куя, бүтән тырышлыгын күрсәтә. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, ислам дине безгә менә шушы кәсеп итүдә дә безнең ахиратыбызга зур файдалар булганлыгын күрсәтә. Һәм һәр вакыт эшкә барганда, сатуга киткәндә, нинди дә булса хезмәт куйганда, менә шушы әйберләрне күз алдыбызда тотсак, иншалла, бәрәкәт өстенә бәрәкәт булачак, әҗер өстенә әҗер булачак. Һәм галимнәребез кешенең халал рәвештә кәсеп итүендә бик күп файда бар дип әйттеләр. Һәм шул файдаларның берсе ул да булса Аллаһның кушкан әмерен үтәү. Аллаһы Тәгалә Мульк сүрәсенең 15-нче аятында әйтә: "Хуаллазии джа'ала лакумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулу мир ризқихи ва илейхин нушур." Аллаһы Тәгалә әйтте, ул ди, ягъни Аллаһ сезгә җирне буйсындырды. Шуңа күрә җирнең киңлекләрендә йөрегез һәм Аллаһ биргән ризыктан ашагыз дип әйтә. Һәм кире аңа Аллаһ янына кайтачаксыз дип әйтте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез бу аятны безгә аңлатканда ушбу сүзләр ди, Аллаһның ризыкларыннан ашагыз дигән сүзләре ди, ул Аллаһ Тәгаләнең эшләгез, хезмәт куйыгыз, эшләп, кәсеп итеп, үз-үзегезне тукландырыгыз дигән мәгънәгә ия дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә галимнәр дәвам итә, алар әйтәләр, менә кешенең ди, шушы үзе сәбәбен куеп, шушы тир хезмәт куеп эшләве, кәсеп итүе ди, ул Аллаһы Тәгаләнең тәвәккәллегенә каршы килми, берничек тә дип әйттеләр. Чөнки Аллаһ илчесе бер хадисендә әйтте, әгәр дә сез хакыйкый рәвештә Аллаһка тәвәккәлләсәгез, сезне Аллаһы Тәгалә кошларны ашаткан кебек ашатыр дип әйтә. Һәм кошлар ди, иртә белән уяларыннан аш килеш очып китәләр, һәм кич белән уяларына кайтканда тук килеш кайталар дип әйтте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә урында тик утырып, ялкауланып утырырга кушмый. Аллаһ Раббыбыз безгә ризык эзләгез дип әйтә. Йөрегез җирдә дип әйтә. Табыгыз үзегезгә кирәкле булган кәсепләрне, кирәкле булган әйберләрне. Аллаһ ризыгыннан ашагыз дип әйтә. Икенче бер аятында, Җомга сүрәсендә, Аллаһ Тәгалә җомга укылганнан соң, бүтән эшләрегез биткәч ди, Аллаһ нәрсә ди? "Фаиза кудиятис салату фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллаһ вазкуруллаһа касиран лааллакум туфлихун." Әгәр дә намаз бетсә ди, җирдә таралыгыз дип әйтә. Һәм Аллаһ фазилатын эзләгез дип әйтә. Ищите достаток Всевышнего, ищите его блага Всевышнего дип әйтә. Һәм Аллаһны күп итеп искә алыгыз, бәлки уңышка ирешерсез дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу аятта гыйбадәт кылганнан соң ди, җомга намазын башкарганнан соң, барыгыз, эшләгез, таралыгыз,
Үз-үзегезнең гомер итергә, кул астыгызда булган кешеләрне тукландырырга сәбәпләрен кылыгыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу Аллаһы Тәгаләнең әмере. Димәк, һәр вакыт эшеңнән чыкканда, Аллаһ ризалыгы өчен шушында барам, шуны эшлим, гаиләм тук булсыннар, якыннарым бер авырлык күрмәсеннәр, Аллаһ Раббым миңа моны әмер итте дип уйласак, җәмәгать, безнең атлаган адымнарыбызда да зур әҗер савап булачак. Шулай ук файдаларының берсе ул да булса, үз куллары белән чыгып китеп кәсеп итүче кеше ди, ул Аллаһ юлында көрәшүченең әҗерен алачак дип әйтә. Аллаһ Тәгалә Музаммил сүрәсендә 20-нче аятында: "Ва ахаруна ядрибуна фил ард ябтагуна мин фадлиллаһ". Һәм башка мөэминнәр, башка мөселманнар, алар ди җирдә йөриләр һәм Аллаһ Тәгаләнең фазилатын, Аллаһ рәхмәтен, Аллаһ бәрәкәтен излиләр, табырга тырышалар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу Коръәндә мактап искә алынган әйбер. Һәм шуңа Абдуллаһ ибн Мәс'уд аның мондый сүзләре бар, сахаба, Аллаһ аннан риза булсын, әгәр дә кеше ди, нинди дә булса чит җирләрдән табып, сабырлы рәвештә Аллаһның әҗерен өмет итеп товар алып кайтып, шушы шәһәрдәме, авылдамы, урындамы булган бәя белән әгәр дә шул товарын сатса ди, мин өметләнәм ди, Аллаһ каршында бу кешегә шаһидләр, сугыш кырында вафат булучыларның әҗере булыр дип өметләнәм ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә Аллаһ юлында көрәшүчеләрне искә алгач, аннан соң дәвам итә: "Ва ахаруна ядрибуна фил ард". Һәм икенчеләре, калган мөэминнәр, алар җирдә таралып, Аллаһ фазилатын излиләр дип әйтте ди. Шуңа күрә Аллаһтан шушы әйберне өметләнәм дип әйтте Абдуллаһ ибн Мәс'уд. Тагын бер хадистә, һәм бу хадис безгә тагын да ныграк мәгънәсен ачыр иншалла, Абу Хурайра, Аллаһ аннан риза булсын, бер вакытны әйтә: "Без ди Аллаһ илчесе янында утырганда, безнең кырыйбызга бер яшь егет килде ди. Ул кеше ди япь-яшь, таза, сау-сәламәт, көчле ди. Һәм моны күргәч ди, без сокландык ди. Һәм уйладык ди, әйттек ди, бу җегет шундый көчле җегет, шундый дәртле җегет, бу инде Аллаһ юлында шушлай эшләр микән дигәч, Аллаһ илчесе бу сүзләрне ишеткәч безгә әйтте: "Аллаһ юлында гына йөрүчеләр генә шул әҗерне алалармыни?" дип әйтә. Анда калганнар гына, җирдә ятып калганнар гына андый әҗерне алалармыни? Юк дип әйтә. Кем ди әти әнисенең хаҗәтләрен үтәүдә йөрсә, ул Аллаһ юлында булыр ди. Кем ди балаларын тукландырыр өчен нинди дә булса хезмәт куйса, ул Аллаһ юлында булыр ди. Кем ди үзенең байлыгын арттырырга, күбәйтергә, шушы байлыгына батырга, саранлыкка батырга йөрүче кеше, ул ди шайтан юлында булыр дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, һәр вакыт әгәр дә без кибеткә барабызмы, кайда нидә булса бер җиргә барабызмы, үзеңнең шушы хәләл булган балаңны, үз каныңнан булган балаңны ашатыр өчен, ризыкландырыр өчен көч, хезмәт куясың икән, син Аллаһ юлында. Әти әниеңә алып кайткан бүләкләрен нинди дә булса, ризык булсынмы, ул күчтәнәч булсынмы, эшлисең икән, син Аллаһ юлында. Хатыныңны туендырыр өчен әгәр дә син хезмәт куясың икән, син Аллаһ юлында. Ни кызганыч җәмәгать, бүгенге көндә ничәмә кеше шул Аллаһ юлыннан читкә тайпылалар. Балалары бар, балаларын бар дип тә белми. Хатыны бар, хатыны белән аерылышкандыр, төрле сәбәпләр булгандыр. Әмма ләкин шул хатыннан булган үзенең балаларын бар дип тә белмичә тиенен дә җибәрмәүчеләр бар. Әти әнисе үзе тәмле ашап йөреп, рәхәтлектә яшәгән вакытта әти әнисе кытлык кичерүчеләр, когда его родители испытывают нужду, а он ходит где-то куражится, вкусно кушает, одевается с иголочки, он думает на пути Аллаха.
Юк, ул Аллах юлында түгел, җәмәгать. Һәм шуңа һәр вакыт шушы ниятләребезне башыбызга куйсак, иншалла безгә әҗр-савапларыбыз бермә-бер күбрәк булачак. Һәм Таус исемле галим ул былай дип әйтте. Кем ди тол калган хатыннарга һәм мискиннәргә ризык таратып, аларның хәлен күргән кеше ди, ул ди Аллах юлында көрәшүче кебек булыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә еш кына зур әҗр-саваплар кырыйбызда ята, без аны бар дип тә белмибез. Без аның нәрсә икәнлеген дә искә төшермибез, ул хакта уйламыйбыз. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әйтә, кеше ди үзе эшләп, үз көнен үзе күрсә ди, ул пәйгамбәрләргә охшаган кебек булыр дип әйтә. Пәйгамбәрләр кебек булыр ди. Һәм Аллаһы Тәгалә Куръанда әйтә: "Улаика аллазина хадаллаһ фабихудаху муqtadih qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa zikra lil alamin." Аллаһ Тәгалә әйтте, алар ди, ягъни пәйгамбәрләр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга хәтле яшәгән бүтән пәйгамбәрләр һәм илчеләр, алар ди, аларны Аллаһ Тәгалә хак юлга китерде. Шуңа күрә син дә аларның юллары белән бар, дип Аллаһ Тәгалә әмер итә. Димәк, пәйгамбәрләрнең юллары ул мөэминнәргә үрнәк булган юллар. Һәм Аллаһ Тәгалә безне моңа чакырды. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәбәр итә, бер хадистә әйтелгән, Дауд алейхиссалам. Дауд пәйгамбәр кем иде ул? Ул тимерче иде. Он был кузнецом. Ул үзенә кольчугалар, үзенә нидер шуқып ясый иде дип әйтә. Адам алейхиссалам, ул ди җир сөрүче иде дип әйтә. Җирне эшкәртүче иде ди. Нух алейхиссалам агач белән эш итте дип әйтә. Агачтан үзенә шушы әйберләр ясап инде, шулай көнен күрде ди. Идрис алейхиссалам, ул ди тегүче иде. Муса алейхиссалам ул көтүче иде дип әйтә. Димәк, җәмәгать, менә бу хадистан без нәрсәне аңлыйбыз? Пәйгамбәрләр алар һөнәр ияләре булганнар. Берсе дә мин Аллаһ илчесе, мин кешеләр арасында иң хәерле бәндә, шуңа күрә берәй-бер дә эшләмим, урынымда утырып торам дип түгел. Юк, җәмәгать. Һөнәр ияләре булдылар. Һәм шуңа күрә үзебез балаларыбызны тәрбияләгәндә һәр вакыт менә шушы әйберне без аларга җиткерергә тиешбез. Улым, балам, кызым, һөнәрне өйрән. Нинди дә булса әйберне өйрән. Килер бер замана әти әнисене карый алмас. Килер бер замана әби бабаең да булмас. Үз үзеңне ашатып, үз үзеңнең көнеңне күрергә туры киләчәк. Һәм шуңа күрә, әгәр дә мәсәлән медицина өлкәсендә белгеч булсаң, иншалла һәр вакыт эшең булыр. Әгәр дә мәсәлән нинди дә булса тимер белән эш итсәң, машина ремонтласаң, һәм башкасы җәмәгать, ул безгә позорны булырга тиеш түгел. Кызганыч бүгенгесе көндә ниндидер бер һөнәр алырга, к сожалению, на сегодняшний день стало постыдным обладать каким-то занятием, какой-то профессией. Сегодня каждый второй хочет стать каким-то инвестором, во многих случаях мамкиным инвестором. Кто-то хочет стать, допустим, быстренько, хочет срубить деньги, вложиться туда, вложиться сюда, в крипту там и так далее. А в итоге что остается? Это все тренды, они быстро уходят. И он остается один самим собой, и больше никого рядом с ним нет. И поэтому, если он будет обладать профессией, что бы ни происходило на этой земле, в этом мире, иншаллах, он все равно рано или поздно сможет себя прокормить. И не будет скитаться по рукам людей, дай в долг, помоги там и так далее. Он сам, иншаллах, по милости Всевышнего Аллаха, сможет сам себе обеспечивать свой достаток. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәрләр һөнәр ияләре булдылар. Һәм аларның үрнәкләре безгә зур бер үрнәк булды. Һәм Муса алейхиссалам кыссасы. Күпләрегез укыганыгыз бардыр, ишеткәнегез бардыр. Муса пәйгамбәр Мисырдан чыгып киткәч, Мәдәин иленә килде. Анда Шугайб пәйгамбәр бар иде. Шугайбның ике кызы бар иде. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда аларның сүзләрен китерә. Qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jartal qawiyyul amin. Муса алейхиссалам аларда эшләгәч,
Ей әтиебез ди, менә шушы кешене, Мусаны, әйдә эшкә ал дип әйтә. Чөнки синең эшкә алган шушы кешең ул көчле һәм иминле. Он доверенный, на него можно положиться, он тебя не обманет, он не поступит вероломно. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك. Һәм ул әйтте ди, Мусага борылып, шугай пәйгамбәр, минем ди 2 кызым бар дип әйтә. 2 кызымның берсенә сине өйләндерәсем килә дип әйтә. Һәм ләкин шарт белән син миндә 8 ел буе эшләрсең дип әйтә. Әгәр дә 10 ел эшләсәң, әлхәмдүлилләh, ул синең бер яхшы бер күрсәткечең булыр ди. Ва ма уриду ан ашуққа алейк, һәм мин сиңа дип әйтә, авырлык китерәсем килми дип әйтә. Сиңа басып, сине изеп, сине зулымлыкка дучар итеп, сине мыскылыйсым килми дип әйтә. Сәтәҗүдини иншааллаху минас салихин. Һәм син дип әйтә Муса, мине Шугайбны изгеләрдән, яхшы мөгамәлә кылучылардан мине күрерсең иншаллах дип әйтә. Һәм шунда Муса җавап бирә: "Кала залика байни ва байник, айюмал аҗалайни qadaytu фала удвана алей." Яхшы ди, бу безнең арабыздагы булган килешү дип әйтә. 8 ел эшлимме, 10 ел эшлимме, ләкин шул вакытта миңа залимлык рәвештә, гаделсез рәвештә эш күрсәтмәгез дип әйтә. Һәм валлаху ала ма нақулу вакил. Һәм Аллаһ безнең әйткән сүзләребезгә вакил булып торадыр дип сөйләште. Менә бу аятларда Муса алейхиссалам эшкә алынды. Пошел работать на кого-то. На сегодняшний день, к сожалению, это чем-то является постыдным работать на дядю. Субханаллах. Но не каждый из людей родился со предпринимательской смекалкой, не каждый из людей может сам полностью спроецировать, спрогнозировать, построить весь свой бизнес-план и затем запустить свою работу. Не каждый. У кого-то получается хорошо быть наемным рабочим. Альхамдулилля. И поэтому, что у тебя получается, занимайся этим. Если это дозволено, если это халяль. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кемгәдер эшләү ул оят әйбер түгел. Эшләгез. Әгәр дә яхшы килеп чыга икән, шулай эшлә. Муса пәйгамбәр була торып, 8 ел буена кешегә эшләде һәм үзен яхшы кеше булып күрсәтте. Һәм шулай ук Юсуф пәйгамбәр. Аллаһ Тәгалә Юсуф сүрәсенең 55-нче аятында әйтә: "Кала җ'альни ала хазаинил ард, инни хафизун алим." Һәм Юсуф ди, шушы Мисыр дәүләтенең башлыгына әйтте ди, мине ди җирнең шушы хазинәләр сакчыларына, складларына мине баш итеп куйды. Чөнки мин саклаучы һәм мин белүче дип әйтте. Кәзә ва кәзалика макканна ли Юсуфа фил ард, ятабаввау минха хайсу яша. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм шулай итеп без Юсуфны җирдә ныклыландырдык дип әйтә. Һәм кайда теләде, шунда барды дип әйтә. Һәм нусибу би рахматина ман наша ва ла нуди'у аҗрал мухсинин. Һәм без рәхмәтебезне кемгә телибез, шуңа бирәбез. Һәм изгелек кылучыларның әҗерләрен без югалтмыйбыз дип әйтте. Һәм тагын бер хадистә Аллаһ илчесе әйтә: "Нинди генә пәйгамбәр булмасын, ул ди үз тормышында кайчанда булса сарык көткән" дип әйтә. Сарык көтүен көткән. Һәм пәйгамбәр сахабалар сорадылар: "И Аллаһ илчесе, син дә сарык көттеңмени?" дигәч, пәйгамбәрбез әйтә: "Әйе ди, мин дә Мәккә тирәләрендә сарык көткән идем" дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, һөнәр иясе булу ул мактаулы эш, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки дөньялар ничек кенә үзгәрмәсен, синең һөнәрең иншааллаһ Аллаһ рәхмәте белән һәр вакыт кешеләрдә актуаль булып торачак. Һәм шулай ук тагын бер файдаларының берсе, ул да булса кешеләрдән теләнеп йөрүдән саклану. Не попрошайничать. То есть, что ты зарабатываешь, что ты работаешь и пытаешь найти пропитание себе, своей семье, своим близким, польза от этого, что ты не опускаешься на уровень попрошайничества. Һәм менә моны мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, дөньяда төрле хәлләр булырга мөмкин. Төрле фаҗигалар килергә мөмкин. Һәм көннәрдән бер көнне кемдер теләнеп йөрергә дучар булырга мөмкин. Ләкин нәрсә генә булмасын, белегез, теләнеп йөрүче аның дәрәҗәсе түбәнрәк. Сораучы бирәле,
нитәле дип кешегә ялынучы, аның дәрәҗәсе түбәнрәк. Ни өчен? Аллаһ илчесе әйтте: "Әл-ядул улья хайрун минал ядис суфла." Нәрсә ди? Өстәге кул ди, бирүче кул дип әйтә. Алучы кулдан хәерлерәк дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кемгәдер ялынып, соралып йөргәнче, үз көнеңне үзең күрүең, акчасы күп булмаса да, акчасы бик теге тәмле ашарга, яхшы итеп ял итәргә җитмәсә дә, ләкин көнеңне күрергә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз ризык бирсә, ул хәерлерәктер. Бир әле, нитәле, ярдәм ит әле дип эндәшүгә. Аллаһ илчесе, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Сезнең арагыздан берәрегез бау алып, һәм шул бауга утын җыеп, һәм аркасына сөяп алып кайтып шул утынны сатса" дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аның шулай итеп, аның йөзен сакласа ди, ул аңа хәерлерәк булыр. Кешеләрдән сорап, теләнеп йөргәнчегә карый дип әйтә. Һәм кешеләр аңа бирергә мөмкиннәр, яки аңа бирмәскә мөмкиннәр дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм шуңа күрә, менә бер караганда шундый гади мисал. Әйме, бүген хәтта авылда да хәзер урманга йөрмиләр утын алырга. Шалтыраталар, авитагамы нәрсәгәме утын китереп аударып китәләр җәмәгать. Бүгенгесе көндә дөньябыз җайлашты. Бүген урманга барып утын җыеп алып кайтыйм әле, мунча ягыйм әле, өйне ягыйм әле дип йөрүчеләр юк. Ләкин синең хәтта менә шул эшне эшләп үз көнеңне күрергә теләвең сиңа теләнеп йөрүдән хәерлерәктер. Бер вакытны Имам Әхмәд янына бер кеше килә, һәм әйтә: "Эй имам ди, тормышым авыр, шулай начарлашты, монсы юк, тегесе юк" дип зарлана башлый һәм ярдәм сорый башлый. Һәм Имам Әхмәд моңа нәрсә дип җавап бирә? "Илзам сук" дип әйтә. Базарга бар дип әйтә. Базарда эшлә ди, базарда көнеңне күр. Яки сат, яки ал, әгәр дә сата ала белмисең, күтәреп йөр, грузчикларда кирәк, нисе дә кирәк дип, Имам Әхмәд моңа нәрсә ди? Булай йөрмә дип әйтә. Эшлә дип әйтә. Һәм менә кайсы бер вакытта үзем дә шаккатам. Менә бер 10 көнлек микән, 2 атна элек микән, каршыма килде бер япь-яшь егет, нормально киенгән, топ-таза, сау-сәламәт. "Помогите, у меня билет украли", тегесе монысы. Тим әйтәм, "Посмотри на себя", әйтәм. Здоровый, полноценный мужчина, и киләсең, помоги и так далее. Аның, Аллаһ белүче хакыйкатен, әмма ләкин миңа ул кеше ялганчы булып күренде. Чөнки мондый хәлдә, "Помогите, у меня то украли, у меня это украли" дип йөрүче җәмәгать, алай ни түгел. Алай йөрми. Ул әгәр дә шушындый авырлыкка төшсә, ул иң беренче чиратта кайда, где можно заработать, где можно нитәргә, нитәргә дип инде табырга, тырышырга уже нитә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы кешенең бер кемгә мохтаҗ булмыйча үз көнен үзе йөрүе, ул җәмәгать менә шул була инде иң зур файда. Һәм соңгысы, һәм шуның белән тәмамлармын мөхтәрәм җәмәгать, синең гаиләңә сарыф иткән акчаларың, гаиләңә сарыф иткән ризыкларың, алар иншааллаһ, алар садака булырлар. Алар югалмый бер каяда. Ипи аласыңмы син, ит аласыңмы син, макарон аласыңмы син, торт сатып алып кайтасыңмы син, иншаллаһ бөтенесе дә садака булачак. Бер вакытны Саад ибн Абу Ваккас, ислам динен иң беренчеләрдән кабул иткән бер сахаба, мухаҗир, Пәйгамбәребезнең яраткан кешеләрнең берсе авырый башлый, ширли башлый. Һәм бу ширләгәч, бу уже уйлый, әҗәлем килеп җитә ди. Инде үлем ширедер килгәндер инде дип борчыла башлый. Һәм Аллаһ илчесен чакыра. Аллаһ илчесе килеп кит яныма, хәлемне бел, менә авырда бәлки бүтән күрешмәбез дип аны чакыра. Һәм килгәч, сөйләшәләр, сөйләшкәннән соң Саад ибн Абу Ваккас әйтә: "Аллаһ илчесе ди. Минем шуның хәтле байлыгым бар" дип әйтә. "Мин аның бөтенесен Аллаһ юлында садака итеп бирәсем килә" ди. "Я хочу все потратить на пути Аллаха, все, что у меня есть" ди. Һәм Пәйгамбәребез әйтә: "Юк" ди. "Я мин кабул итмим моңа" дип әйтә. "Мин моңа шаһадат бирмим" ди. Шуннан соң Саад, "Мин Аллаһ илчесе кире кага, как так? Аллаһ илчесе кабул итми. Хорошо, алайса яртысын итәм" дип әйтә. "Яртысын садака итеп Аллаһ юлына таратам" ди. Һәм шунда Пәйгамбәребез яңадан кабул итми. "Юк" дип әйтә. "Монысын да кабул итмим" ди. Һәм шунда Саад ибн Абу Ваккас әйтә: "Яхшы" ди. "Ну хотя бы 3тән 1 өлешен, хотя бы 1/3
Я потратил как садака на пути Всевышнего Аллаха. Һәм Аллаһ илчесе әйтә, менә эштән бер өлешен кабул итәм ди, ләкин монсы да күп дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм былай дип әйтә, сез ди үзегезнең варисларыгызны, своих наследников бай рәвештә калдыруыгыз хәерлерәктер. Аларның башка кешеләргә тиләнеп, соралып йөрүләрдән дип әйтә. Һәм шуңа күрә син ди ничек кенә үз гаиләңә садака, ничек кенә үз гаиләңә трата ясасаң, акча сарыф итсәң, если ты потратишь деньги на потребности твоей семьи, алар һәрберсе садака булыр дип әйтә. Хәтта синең хатыныңның авызыңа каптырган ризык кисәгең ул да була садака дип әйтте. Һәм бәлки дип әйтә, бәлки Аллаһ Тәгалә сиңа шундый ризык бирер дип әйтә. Һәм ул берәр кешегә файда китерер, ә башкаларына зыян салыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу хадистән без нәрсәне аңлыйбыз? Синең хәтта кибеткә барып памперс аласыңмы син? Кибеткә барып сөт аласыңмы син? Кибеткә барып хатыныңа кием аласыңмы син? Иншааллах, бөтенесе садака. Ни өчен? Чөнки Аллаһ илчесе әйтте. Все, что ты тратишь на потребности своей семьи, это все садака. Хәтта хатыныңа авызыңа каптырган ризыгың да ул да була садака дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ниятләребезне дөрестлик, иртә белән эшеңә чыгып киткәндә, я Раббым, гаиләмне туендырыр өчен, хаҗәтләрен бетерер өчен эшкә барам дип ниятләсәң, һәрбер адымга әҗр савап була мөхтәрәм җәмәгать. Кибеткә барасыңмы? Лента, магнит, пятерочка һәм башкасы барганда ният кыл. Я Раббым, гаиләмне туендырыр өчен, хаҗәтләрен үтәү өчен барам, сатып алам дип. Һәрберсе иншаллах булыр садака. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммә безгә дә хәләл кәсепләр белән, хәләл мал белән дөньябызны күрергә насип әйләсен. Кеше кулына, кешедән тиләнеп йөрүгә Раббым һичберебезне дә һич калдырмасын. Һәм Аллаһы Тәгалә һәммә безне дә харам малдан, шайтан вәсвәсәләреннән, харам ризыктан безне сакласын. Һәм бүтән кергән ризыкларыбыз, акчаларыбыз, кәсепләребез бары тик хәләл малдан булса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.